Шын көңілден барыбызны да бүгінгі зор байрамда құтлайм. Һәм икенче байрам менә шушы бинаны яңарттылар. Шушы бинага күп кенә хезмәт керде, күп кенә кешеләр ярдәм итте. Шушы изге эшләр кылган өчен һәммәгезгә дә зур рәхмәтемне белдерәм. Республикабызда, илебездә тынычлык булсын. Һәм менә ничә мәчет бар, Советлар Союзы беткәндә, ничә мәчет бүген, бөтен шартларыбыз бар. Кайда гына барсак та, ничек тә моны ил Россиядә гына түгел, чит илләрдә күрәләр. Әлбәттә, Ходай Тәгалә эшләгән эшләребезне кабул итсен. Киләчәктә дә һәммәбезгә дә уңышлар. Рәхмәт сезгә һәммәбезгә дә.